Саба аграр көллиятенең һөнәри белгечләр әзерләүдә максатчан юнәлешләренең тагын берсе бухгалтер-икътисадчылар факультеты. Акча, саннар илендә бары тик тирән белемлеләр генә киң колач белән йөзеп китә ала. Бу өлкәдә белгеч булу еллар аша килгән тәҗрибә нәтиҗәсе, ә оеткысы уку йортында салына. Акча санаганны ярата. Бу акыллы гыйбарә барыбызга да таныш. Без хәзер зур акчалар һәм күп акча әйләнеше заманында яшибез. Акча кулдан кулга гына түгел, бигрәк тә төрле оешмалар арасында төрле урау юллар үтә. Менә шушы акча юлын дөрес юнәлешкә килүдә икътисадчы бухгалтерларның төпле белеме зур әһәмияткә ия. Саба аграр көллияте коллективы бу асылны аңлаган хәлдә икътисадчы бухгалтерлар әзерләүдә бердәм көч куя. Икътисадчы бухгалтерлар факультеты 3-нче курс студентларының урак өсте вакыт хәзер. Дәрес укулар тәмамланып, диплом алды мәшәкатьләре белән янып көйеп йөргән көннәре. Бүген менә тагын да бер җаваплы баскыч хезмәт практикасының язма эшләрен тапшыралар. И вы 2 недели работали по производственной программе, которая была дана нам преподавателями из колледжа. Махсус фәннәр укытучы Гөлнара Тимошаихова студентларының язма эшләрен кабул итүче, аны бәяләүче дә. В нашем колледже есть много факультетов, на которых учатся студенты. Одним из главных является экономика и бухгалтерский учет. На сегодняшний день здесь учатся 74 студента на 1-м, на 2-м и на 3-м курсе. Все по одной группе. Моннан 2 атна элек бу егет-кызлар районыбызның төрле хуҗалыкларында укуларының хезмәт практикасын үтәләр. Шул аралыкта башкарган, өйрәнгән һәр гыйлемнәре тәфсилләп кулларындагы папкага тупланган. Укытучы Гөлнара Тимошаихова аны игътибарлап карый, тикшерә, бәяли. Барысы да уку-укыту программасы кысаларында булырга тиеш. Алия, где ты проходила практику? Расскажи мне, пожалуйста. Проходила практику в Юлбате, это Сабинский район. Так. Первый же день нас ознакомили, Так. и в течение 2 недель мы работали с программой 1С. А у вас программа 1С тоже разрешили вам работать, да, в программе 1С? Да, там есть экономист, который окончил Сабинский аграрный колледж. Да, там работает у нас Файруза, она тоже училась у нас в колледже. Все было легко работать, понимали. Алия Ныкрат Аланы кызы райондашларының биредә укып кайтып, хезмәт юлларын башлауларын белә ул. Алар белән аралашып көллияткә булган кызыксынуы сабага алып килә аны. Инде менә быел кулына диплом алырга әзерләнә. Безнең 2-нче курстан башлап практика башлана. Без менә әле 2 атна элек практикага бардык, производственный практикага. Ул безнең 2 атна булды. Шушы 2 атна эчендә biz türlü dokumentar белән эшләдек. Иң беренче чиратта 1С программасында эшләдек. Мин үземнең практиканы Юлбатта үттем. Ул Саба районына керә. Иң беренче көнне безне шул хуҗалык белән таныштырдылар. Документларны күрсәттеләр. Һәм алар белән бергә без 1С программасында эшләдек. Һәм аннары колледжга килгәч, без менә шундый отчет төзедек. Һәм шуны сдавать итәбез. Икътисадчы бухгалтерларның хезмәт практикасы 2 модуль буенча үтә. Анда алар беренчедән бухгалтерия эшчәнлегендә мөхит булган хисап төзү технологиясын өйрәнәләр, икенчедән касса эшен үзләштерәләр. Просмотреть, проанализировать, как что произошло, какие данные изменились за предыдущие 2 года. Так, правильно. На следующей неделе, во 2-ю неделю практики, из Москвы поступили годовая отчетность за 2022 год. То есть окончательно утвержденная форма. Да. Вместе с подписями и печатью. Мы их проанализировали, затем просмотрели статистическую отчетность и отчетность по вносам в внебюджетные и бюджетные фонды. Радик Шакиров бу практикасын Балтач районы кеше Лызи авылында Сырнай авыл хуҗалыгы предприятиесендә үтә. Биредә аның әнисе дә бухгалтер булып эшли. Шуңа бу хезмәтнең нечкәлекләре егеткә бик таныш. Бухгалтер беренчедән бик игътибарлы кеше булырга тиеш. Күпчелек эше шул игътибарлыктан тора.
һәрбер санны, һәрбер хәрефне, һәрбер копейканы барысын да санап барырга кирәк. Күреп, белеп. Бухгалтер икътисадчы белгечлеге гади хисаплауга гына нигезләнеп калмый. Беренче чиратта алар алдап күзаллап, һәр эшнең отышлы якларын таба белергә тиешләр. Студентлар теориядан тыш гаилә бюджетын өйрәнеп, өйдәге матди әйләнешне җайлау, чыгымнарсыз яшәүне бүгеннән үк үз мисалларында кулланалар. Шуның белән бергә үзенең шәхси эшен ачу буенча бизнес-план төзеп, бу эшнең нечкәлекләренә алга таба үзләрен матди яктан тәэмин итәргә дә өйрәнәләр ди Гөлнара Тимошаева. Бу белемнәр беренче курстан этаплап укытыла. С первого курса студенты уже знакомятся с понятиями такими, как экономика, право. И на высших курсах, уже на следующих курсах проходим основу бухгалтерского учета, и налоги, и экономика, и бухгалтерский баланс заполняем. То есть непосредственно работаем с той работой, которая нужна будет профессиональному бухгалтеру. Махсус әзерлекле һөнәри белгечләр, икътисадчы бухгалтерлар белергә тиешле мөһим күнекмәләр дә бар. Бу очракта ул 1С программасы. Студентлар аны фән итеп үзләштерә. Укытучылары Регина Захидуллина. Сегодня изучаем с вами 1С и делаем зарплату для июня месяца. Для сотрудников кого мы делаем? Половинкина и так далее. Открываем 1С и начинаем работу. Студентларга алларындагы ноутбуклар бу программаны үзләштерүдә төп ярдәм. Бу электрон әсбап белән эшли куллана гына бел. Юлларын ул үзе ача. Бухгалтерлар 1С программасын белергә тиеш инделәр. Обязательно бөтен учреждениеләрдә кулланыла 1С программасы. Также алар дәм экзамен бирәләр. 3нче курсын бетергәч диплом алыр алдыннан. Дәм экзамен бирмәгән очракта алар диплом алмыйлар. Шуңа күрә бик каты әзерләнәләр. 3нче курста гел даими рәвештә инде 1С программасы кулланыла. Хезмәт урынына килеп утырган бухгалтер кешенең төп белеме шушы 1С программасында эшли белүеннән дә торганын студентлар практик дәвамында тәмам төшенгән. Радик Шакиров аңа үз аңлатмасын да уйлап тапкан. 1С программасы ул бик үзенчәлекле. Шундый гади генә әйткәндә платформа дип әйтергә була аны. Менә шушы платформа өстендә төрле предприятиялар, оешмаларның данныйларын учетка алып була. Төрле предприятиянең, һәрбер предприятиянең үзенә аерым шундый база төзергә мөмкин. Һәм гади генә әйткәндә 1С программасы ул балчык. Шул балчык өстендә без үзебезнең хөкүмәттә булган әйберләрне, үзебезнең оешмаларда эшләгән эшләрне барысын да учетка алып күрсәтеп барабыз. Акчадан файдалану процессында бик күп җыелмалар һәм бик күп каршылыклар бар. Банктан кредит алганда, хезмәткәрләргә эш хакы түләгәндә, бюджетка түләүләр күчергәндә, иминиятләштерү кертемнәре түләгәндә, тиешле оешмалар белән финанс мөнәсәбәтләре барлыкка килә. Аларны җайга салу бухгалтерның белемен эшкә җигүе булып, безнең күзгә күренә дә инде. Вторая форма, что из себя представляет бухгалтерского баланса? Во второй форме обычно заполняется чистая прибыль, выручка, также какие налоги и все затраты, которые мы в хозяйство вложили. Сколько и как, и сколько всего этого мы получили из этого. Затем у нас находим валовую прибыль, затем у нас есть еще дальше сопутствующие доходы и расходы, и после этого мы находим, то есть организация работала у нас с минусом или с плюсом, правильно же? Да. Молодец, Лид, хорошо. Оценка 5 за учебную практику. Лилия Захидуллина бу факультетның бик тырыш студенты. Математика фәннәрен мәктәптән үк яхшы үзләштереп килгән. Шуңа уку да җиңел бирелә үзенә. Мин монда үзем теләкләр белән кирдем. Минем мәктәптә бик каты итеп укыттылар. Шуның өчен үземнең туганнардан белеп, монда үзем күченергә уйладым. Минем белән тагын 10 кеше җыелды Балташ районыннан. Мин бер тапкыр да укымыйм монда килгәнем өчен. Мин монда бик ошыймга укырга, бик әйбәт укыталар. Укытучылар күп белемләр белә, бик күп әйберләр белдем мин монда. И үзем бик укырга яратам. Минем күп китаплар укырга яратам. Яңа белемләр миңа бик рәхәт тоелды, бик җайлы укыдым.
3нче курста, ягъни бу төркемдә барысы 30 студент укый. Күпчелекне кызлар тәшкил итә. Араларында 7 егет тә бар. Вьетнамлы Дин Суанфу да биредә үзенә иптәшләр таба. Студентлар арасына җиңел кирип китә. Удмурт милләтле Вадим Байгельдин да Сова аграр көллиятен сайлавын дөрес юл дип билгели. Выбрал я этот колледж, потому что здесь учился мой брат. Он мне рассказывал тут, как все происходит. Там йога, выступления. Мне это очень понравилось, я решил сюда поступить. И выбрал я экономиста, потому что у меня в школе было хорошо с математикой. А для бухгалтера это математика главная. Әйе, математика фәннәр патшасы. Бухгалтер һөнәрен сайлаучылар һичшиксез аның белән дус булырга тиешләр. Булган белемне тагында үстерү, ныгыту шул вакытта гына җиңел үзләштерелә. Укытучылар шушы асылны аңлаган студентлары белән горурланалар. Аларның күпчелеге көллиятның ышанычын аклап, һөнәри белгечлекләре юнәлешендә төрле оешмаларда хезмәт куялар. Выпускники колледжа у нас в дальнейшем, после окончания колледжа, многие выучились уже на профессиональных бухгалтеров, пошли уже дальше по своим стопам, высшие учебные заведения. Многие работают непосредственно по специальности, так как на наших экономистов большой спрос не только в Сабинском районе, но и вообще в ближайших районах Республики Татарстан. Некоторые работают и главными бухгалтерами, работают и экономистами, и рядовыми бухгалтерами. То есть на всех всегда приходит положительная характеристика, хорошие отзывы о том, что они обладают высокими профессиональными знаниями. Бізден специалисттар болып шығып кетеді. Алар бик көп организация Саба районында да таралып шыққандар біздің студентлар. И бик востребованы. Хәзерге вакытта да практика вакытында булса да сорап алалар бүтән организациягә именно безнең клиент укучылары кирәк. Ил белән эшчеләргә кытлык кичергәндә көллиятның белемле, тәрбияле, һөнәри белгечләр әзерләп олы тормышка озатуы мактауга лаек. Бүгенге икътисад шартларында көндәшлеккә сәләтле шәхес тәрбияләү аларның беренче санлы бурычы.